Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга төп темалар турында. Біз әлі ныклап катмаган балыкчылар кармакларын салам. Кеше суднолар буенча дәүләт инспекторлары рейдка чыкты. Ялда акча эшләү мөмкинлеге дә студентларга Кырымда һәм Россиянең башка шәһәрләрендә эш тәкъдим итәләр. Танылган рәссамнан картиналар язу серләре Никос Сафронов чаллыга килде. Сулыкларда быз яхшылап катмаган кеше суднолар буенча дәүләт инспекторлары рейдлар оештыра башлады. Балык тотучылар сирәк, шулай да бу шөгыльнең кеше гомере өчен куркыныч икәнлеген искәртү артык түгел. Салкыннар җитү белән инспекторлар җирле сулыкларны тикшерә башлады. Төп бурыч балыкчыларны бозга чыгармау. Әлегә боз канунлыгы урыны белән 7 сантиметр, ә кайбер урыннарда су, узган елларда коткаручылар көймәсе белән балыкчыны чыгарган. Есть единичные случаи, мы видели, с машины видели, но до приезда они ушли, потому что льда таковой нет. Она, если и есть, она не окрепшая. Так что очень опасно пока. Очень хотели бы, чтобы рыбаки-любители на лед не выходили, не подвергали безопасности свою жизнь. Вакытыннан алда балык тотарга ашыгучыларны штраф көтә. Согласно статье 3.7 административного кодекса, до толщины льда до 7 сантиметров категорически запрещается выходить на лед, и предусмотрена ответственность в виде штрафа от 1500 до 2000 рублей на тех людей, которые выходят на лед. Әгәр салкын һава торышы сакланса, су ислеге берничә атнадан соң чыдамлы боз белән капланачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Наил Мәгдиев чаллы ирешкән уңышлар турында моны шәһәрләр җитәкчеләре съездында Сколковода сөйләде. Ул үзенең докладында узган елга нәтиҗә ясады. Моны шәһәрләрнең комплекслы үсеш программасы ярдәмендә быел Чаллыда 60 чакрымнан артык юл төзекләндерелде, 51 социаль объект төзелде һәм ремонтланды. 4000-гә якын өстәмә эш урыны булдырылды. Малому бизнесу учиться, работу по обучению, использованию всех инструментов федерального, субъектового, муниципального уровня продолжать. Ежемесячно нужно по группам, особенно предприятия, обрабатывающие отрасли, собирать. Я имею в виду те, кто занимается реальным производством. Кырымның матур урыннарын күрергә Сахалин утравында яңа дуслар да барган. Яшьләрне эшкә урнаштыру үзәге студентларга җәйге ялларда акча эшләргә тәкъдим итә. Хәзер эшләргә теләүчеләрнең исемлеген төзи башлаганнар. То есть по тем временам наши отряды назывались дорожные студенческие трудовые отряды. Егор Шуганов Новосибирскида 10 ел элек эшли, бетон җәюче була. Чаллыга кайткач хезмәт хакына телефон һәм компьютер сатып ала, моңа степ яңа дуслар да таба. Это, конечно, команда, то есть в главе у нас был командир, у нас был комиссар, то есть мы помимо работы проводили различные мероприятия для себя, то есть развлекали себя, то есть сплочались между собой. С песней у костра, то есть у нас было даже, например, с нами ездили девочки, которые были нашими поварешками, то есть мы рвались, как говорится, на базу, где нас ждал вкусный обед, вкусный ужин. Ел сайын Чаллыдан хезмәт отрядларына меңләгән студент бара. Берәүләрне хезмәт хакы, икенчеләрен уңайлы яшәү шартлары кызыксындыра. Безнең студентлар Кара диңгез ярларында эшләп кайттылар, педагогик отрядлар буенча һәм дә Крым өлкәсендә дә эшләп кайттылар. Хәзерге вакытта киләсе җәй вакытына 3-нче трудовой эш семестры дип атала инде кешеләрне туплыйбыз. Зарплата педагогов примерно 6-8 тысяч рублей. Плюс отдельно оплачивается обычно медосмотр и доставка до места работы. Проводники зарабатывают от 15 до 25 тысяч в зависимости от того, сколько они будут работать. Если говорить о самых высокооплачиваемых профессиях, то это путинное направление. Ребята едут на Сахалин работать на рыбных заводах. Средняя зарплата примерно от 70 тысяч идет в месяц. Хезмәт отрядларына 18 яшы тулган барлык студентларны да кабул итәләр. Исемлекне инде төзи башлаганнар. Теләге булганнарга Зяб бистәсендә урнашкан 16-03 йортындагы үзәккә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Гест бистәсенең 2-нче поликлиника тукталышында трамвай 10 яшьлек кызны бәрдерде. Хәлакәт кичә кичке 5ләр тирәсендә була. Трамвай бәрдергән кыз Кама балалар медицина үзәгендә реанимациядә ята. Үзәктә ачыкланганча хәлакәт аркасында 10 яшьлек кызның аяк табаны җәрәхәтләнә.
Все, я прошел на метр, полтора. Трамвай прозвенел, что все, не трогается. До пешехода красный горел. Еще женщина успела пройти перед трамваем. А я уже вперед прошел, потому что я здесь 5 лет живу, знаю. Вперед прошел, трамвай пропустить. И все, девочка, трамвай поехал, девочка прыгнула уже. Пробежать не хотела. В результате дорожно-транспортного происшествия получила тяжкие телесные повреждения, была доставлена в БСМП. Окончательную степень виновности участник дорожно-транспортного происшествия установит следствие. Роспотребнадзор балалар яңа ел товары қорқынышсызлығы бойынша қойнар линия ашты. Күзетшілік органы білгішлері Татарстан халқы сұрауларына 18 декабрға қадар жауап берешек. Күзетшілік органы білгішлері тәм-том, өз һәм аяқ киімі, ойыншықлар қорқынышсызлығы бойынша туған сұрауларға жауап берешек. Мөрәҗәгатьләрне 18 декабрға қадар қабыл итәләр. Кулланучылар өчен консультация үзәге телефоны һәр көнне 9-дан кичке 5-ка кадәр эшли. Бу минутларда орган залында Россиянең атказанган рәссамы Никос Сафронов белән иҗади очрашу барам. Аңа кадәр мәшһүр рәссам шәһәр мэры һәм журналистлар белән очрашты. Наил Мәхдиев һәм Никос Сафронов бүләкләр белән алыштылар. Киләчәккә хезмәттәшлек һәм дуслык турында килештеләр. Дөнья күләм танылган маэстро Чаллы турында уңай фикерләр әйтте. Тулырак хәбәрчебез Рим Әхмәтовадан. Я хотел поблагодарить вас, что вы нашли возможность приехать в столицу автомобильной промышленности Российской Федерации. Говоря так, это не просто слова. В городе работает 2 крупных автомобильных завода. Танылган рәссамга Чаллы мэрыннан түбәтәй һәм Ак кала турында китап. Ә безнең шәһәр башлыгына президент Владимир Путин портреты һәм Никосның рәсемнәре кергән «Искусство России» китабы. Бүгенге очрашу бик эшлекле һәм дустана булды. Беренчедән, шәһәр рәссамның беренче эшен алып картиналар галереясына урнаштырачак. Икенчедән, Никос Сафронов киләчәктә Чаллы турында беренче картина ясарга җыена. Аларда КАМАЗ, аның кешеләре һәм Чаллы чиркәү мәчетләре тасвирланырга мөмкин. Оста очрашуда беренче талантлы яшь Чаллы рәссамына ярдәм күрсәтергә исәпләвен дә әйтте. Если мы начнем общаться, мы уже начали с вашим мэром общаться, я надеюсь, подружимся, и я думаю, что все будет у нас, и будут мастер-классы, и будут встречи, и будет поддержка студентов талантливых, и будет отдельная премия Никоса Сафронова для талантливых студентов. Я как раз сегодня думаю не о своей семье только. Я думаю о том, чтобы в России осталась и культура, и искусство, и чтобы молодые таланты хотели остаться в России при поддержке состоявшихся людей. Исегезгә төшерәбез, бу көннәрдә картиналар галереясында Никос Сафроновның шәхси күргәзмәсе эшли. Ул 17 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Сайланма экспозицияга төрле юнәлештәге һәм төрле чорга караган 100ләп эш кергән. Күргәзмә башта Кремльдә, хәзер Чаллыда күрсәтелә. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан синоптиклары һава шартларының бозылуы хакында кисәтә. 6 декабрьдә республиканың кайбер районнарында төнлә һәм көндез буран көтелә. Көньяк-көнбатыш һәм көньяктан искән җилнең тизлеге урыны белән секундына 15 метрга кадәр җитәчәк. Юлларда бозлавык һәм кар көртләре хасил булачак. Төнлә һәм иртән көнчыгыш районнарда көчле буран көтелә. Һава температурасы төнлә һәм көндез -1, -6 градус булачак. Ихуди инспекторлары тәҗрибәсез автомобиль йөртүчеләргә зур юлларга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Юлларда сак булыгыз. По просьбам жителей с 7 по 11 декабря в молодежном центре «Шатлык» пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 12 часов. Вход свободный. Невероятно, но факт. Половина жителей Земли никогда не видели снега. Отправим. Знаешь, как обрадуется. Корпорации «Центр» и «Селдом» радуем рассрочкой без переплат. Например, большой телевизор Philips за 1924 рубля в месяц. На юге что думают? Мы песка не видели. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 6 по 10 декабря. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Предновогодняя распродажа. Шубы от 15 тысяч рублей. Шубный базар из Пятигорска. С 5 по 10 декабря ДК «КамАЗ». 0+.